татар сәясәт белән шөгыльләнмәсә, кызганычка каршы, ул үзенең көчен җуя башлый. Сәясәттә без актив булырга тиешбез, тик ахмаклар буларак аны алып барырга тиеш түгелбез, бик аңлы рәвештә, җитди рәвештә, милли принципларга таянып эшләргә тиешбез. Шул чакта казанышлар булачак иншалла. Единственный для нас способ сохраниться – вспоминать родной язык, учить родной язык и прививать своим детям уважение и любовь к родной культуре, к татарской и башкирской. Другого пути нет. Кеше организмында иң зур котылып булмай торган ниндәй паразит булар? Бар дигән һорауга җавап биргәнегез бармы һезнең? Уның җавабы бик ябай гына. Ул паразит, ул идея. Без бүген нәмә эшли алабыз? Бuna ошо азатлык, буйындыркызлык идеяһын һәрбер кешенең күңеленә, һәрбер кешенең башына индерергә тырышырга тиешбез. Шул осракта безнең идеябыз башкаларга да күсәсәк, һәм бу идея менән сирләгән кешеләр менән без азатлыкты яулап ала аласакбыз дигән фикерем бар.